20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал, қайырлы кеш. Топшурына Мензеле районынан келген қойғылы хабардан башлайбыз. Бір отына әлік юалған балықшыларының өлі гәүдәләре тобылған. Ғадаттан Тышқалар министрлығында хабар итүләрінше, мәйітлеріні ық елғасынан 2 метр теренліктен шығаралар. Біріншіл форазларға қарағанда әлігі фажиға иминлік төлөпләрін үтемеу сәбәплі келіп шыққан. Балықшылар құтқару жилетларын кимеген була. Исігізге шүрәбіз 4 ноябрьдә 44 һәм 45 яшьлек еротлар Уфадан Мензеле районына балыққа келе, шунда юғалалар. Бір тәулік ілімтәге шықмаға туғаннары құтқарушыларға хабар еткен. Бірнеше сәғаттен бұзға қотқан моторлы күймеге юлғалар, онда балық тұту үшін керек ераклар һәм дарулар була, күйме янында аяқ киімін көріп алалар. Біраз соңырақ юғалған ирлерінің әйберлері де табыла. Суға түшіп кеткеш, олар ауыр киімдерін соларға үлгірген деп фаразлыйлар. Ғадаттан Тышқалар министрлығында білдірулерінше, балықшылар күймеде я кискен бұрылыш ясаған, я нәрсәгәдір келіп бәрілген. Температура -2 градус болғанда, кіші суда 5 минут ішінде тоңып үлерге мүмкін. Ең қорқынышы көкірек һәм құрсақ мускулларының туктаусыз қысқаруы. Олар сулыш алу ритмін бұза һәм тұншықтыра башлый. Отна ақырына Татарстанда тағында салқынайта, температура 6-ға қолашақ, шуңа күрә хава шортларын истә туту, иминлік төлөпләрен үтәү зарур. Күннәр суыту белән янгыннар да арта, узган ялларда гына Татарстанда ут эчендә калып, бер кеше хәлак булды. Ютазы районында олы яшьтәге ирнең гомере өзелә. Ай башыннан шундый 2 инде фаҗига теркәлгән, икесендә дә өлкәннәр үлә. Яшә 70-тән узганнарны ут күз чыгудан айруча сакларга кирәк дип белгечләр, бигрәк тә бер үзе яшәүчеләрне. Республикада 80 яшьтән өлкән 58 мең ялгыз кеше исәпләнә, аларның 15 меңенә янгынны кисәтү җайламасы урнаштырылган. Тагын 42 меңенә куясы бар. Түләүсез хезмәтнең кемнәргә күрсәтелү турында Рания Абдрахманова сөйләр. Шимбә көнне Ютазы районының Урус-Су бистәсендә янгын чыган. Анда көпә-көндез 63 яшьлек ир-атның гомере өзелә. Янгын сөндерүчеләр килгәндә бер катлы агач өйне төтен камап алган була. Диван янган. Хуҗа кеше өйдә тәмәке тарткан дип фаразлана. Аны коткара алмыйлар. Ул ялгызы яшәгән, янгын кисәтүче җайланмасы булмаган. Пермь краенда шәхси йортта бер юлы 2 кеше янып үлгән, Курган өлкәсендә 2 кеше хәлак була, Санкт-Петербургның Красногвардейск районында күп фатирлы йорт яна башлап, ир-ат белән хатын-кыз хәлак була. Булар барысы да Россия Гадәттән Тышқалар министрлыгының ноябрь айы мәгълүматлары. Хәлак булучылар бөтен очракта да йоклаган булган. Әгәр өйдә янгынны кисәтү җайланмасы булса, алар мөгаен уяныр иде. Бүген шундый фаҗигаларны булдырмас өчен коткаручылар шәхси йортларга рейдка чыкты. Менә Биектауның Зур Кызыл урамы. Бу йортта ялгызы гына 96 яшьлек Анастасия Логинова яши. Мы с вами проведем инструктаж по мерам пожарной безопасности. Аңа гадәттә социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре килеп ярдәм итә. Мондый ялгыз өлкәннәргә республикада янгынны кисәтү җайланмаларын бушлай куялар. Были пожары. Яшьлегемдә янгыннар булгалады. Күрше урамда әнә рәттән 8 йорт янган иде. Күршеләрнең дә янганы бар. Мондый янгынны кисәтү җайланмалары ярдәмне вакытында күрсәтергә булыша дип уйлыйм. Оставлю памятку по мерам пожарной безопасности. Кагыйдәләр язылган, белешмә калдыралар, җайланманың эшләү-эшләмәвен тикшереп карыйлар. Шуннан соң икенче йортка китәләр. Хәдичә Әмирова да ялгыз яши. Аңа 71 яшь. Конечно, хорошо. Мондый җайланма куюлары бик яхшы әлбәттә. Олы яшьтәге кешеләрнең хәтерләре начарлана, газны ачып унтырга була, аш куеп калдырасың. Ни генә булмас, кисәтү җайланмасы белән тынычрак инде. Действительно, вот поставить суп да уйти, ну мало ли. Биектауда социаль яклау бүлеге патронажында 350 кеше бар. 20-се кисәтү җайланмаларыннан баш тарткан. Чтобы не было такого, что посреди ночи бабушка испугалась. 20 кеше язмача баш тартты. Төп сәбәбе алар бу тавыштан курка. Шуңа халык белән сөйләшәбез, аңлатабыз. Соңгы 7 елда 109 янгында әлеге җайланмалар ярдәмендә 271 кешене коткарганнар. Шуларның 85-е балалар. Быел гына республикада 8 янгын очрагында кисәтү җайланмасы 9 кешенең гомерен сакларга ярдәм иткән. Соңгы хәлләрнең берсе Әлмәттә теркәлгән иде. Төнге 3тә яңгыраган сигналга хуҗабикә хатын өйдән чыгып өлгерә. Начар хәрәкәтләнүче ире эштә кала. В преклонном возрасте, да, то есть так. Өлкән яшьтәге кешеләр онытучан була, плитәдә ризык куеп калдыралар, нәрсәдер күрмиләр, әйтик телефонның заряд ала торган җайланмасын дөрес файдаланмыйлар. Булар янгын китереп чыгара ала. Зарядное устройство не так воткнули. Бу программа Татарстанда 2016 елдан гамәлдә.
Соңгы 7 елда Татарстанда шундый 400 мең янгынны кисәтү автономияле җайланмасы урнаштырылган. Әлегә 132 мең йортта. Әмма янгын сөндерүчеләр алар һәр тракта булырга тиеш дип саный. Чөнки һәркемнең куркынычсызлыгы үз кулында. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Лаеш районында Иннополис махсус иктисади зонасында яңа завод ачылды. SL компанияләр төркеме монда компьютерлар өчен система платалары һәм хисаплау җайланмалары җыячак. Бу илнең IT тормаган чит ил технологияләренә бәйлелектән орындыру өчен мөһим адым. Ачылыш тантанасында Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов, Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Василий Шпак катнашты. Гөлнар Сайфетдинова компьютерның йөрәге җыела торган яңа комплексны беренчеләрдән булып күреп кайтты. Гадәттә яңа оешмашканда я тасма кисәләр, я төймәгә басалар, бу юлы заводы да заманча аны ачу алымында. Сенсор экранга кул белән кагылып эшләтеп җибәрделәр. Хәзер безнең ил өчен радиоэлектроника тармагын үстерү өстенлекле юнәлеш, җитештерүне арттырып, технологик бәйсезлекне тәэмин итү бурычы тора. Сегодня знаковое событие. На этой площадке появился новый завод. Этот проект – это обеспечение независимости нашей страны в области IT. И, конечно же, благодаря той поддержке, которая есть с федерального центра, правительства, особенно Министерства промышленности. Заводның җитештерү мәйданы 8000 квадрат метр. Система платаларын монтажлау өчен 2 автоматлаштырылган линия, әзер продукцияны җыю өчен 7 конвейер куелган сынау лабораториясе эшли. Монда елына 300 мең плата җыелачак. Киләчәктә 1 миллионга җиткергән ниятлиләр. Татарстан вносит очень серьезный вклад в развитие электронной промышленности нашей страны. Татарстан илнең электроника сәнәгатен үстерүгә җитди өлеш кертә. Бу җитештерүнең үсештә булуын телим. Сон ягыннан гына түгел, технологиялар буенча да үсеш кирәк. Система платалары компьютерның төп җайланмасы, техниканың эше аңа бәйле. Ул процессор материалны саклау өчен хәтер микросхемалардан тора. Моңа кадәр алар чит илдән, нигездә Кытайдан кертелә иде. Бу заводта җитештерә башлау белән илдә 200 төрдәге хисаплау җайланмасына үзебезнең платалар куелачак. Сервер, мәгълүмат саклау системалары, компьютерлар, моноблоклар, ноутбук, планшетлар. Проект тулы егәрлегенә эшли башлагач, башка предприятиеләрне дә тәэмин итә алачак. Мы закупили же самое новое, самое технологичное оборудование. Платалар җитештергәндә югары технологияле җиһазлар кулланыла. Бу исә уңышның 60% дигән сүз. Күп нәрсә автоматлаштырылган, сыйфатны тикшергәндә кеше факторы юк диярлек. Платаның катламнарын тикшерә торган рентген бар. Хезмәткәрләрне укытабыз, Кытайның алдынгы фабрикаларына барып өйрәнү мөмкинлеге бар. Бу конвейерда без бөтен элементларны беркетәбез. Аннары печкага килә. Аннан соң мин монда карыйм, ничек ул элементларны прикрепили. Бу компьютер бөтен әйберне күрсәтә. Хәзер заводта 400 хезмәткәр эшли, уртача хезмәт хакы 70 мең сум. Зөһрә Гарипова энергетика техникумында компьютер шелтәрләре белгечлеге буенча укыган. Укып бетерүгә шушында эшкә килә. О безгә аерым килә бөтенсендә, корпусында, материнский платасында аерым килә. Без аларны бергә җыеп инде эшли торган изделие чарат дип әйтик. Проектка кертелгән инвестицияләр күләме 2 миллиард сум, шуның 663 миллион сумын елына 1% ташламалы займ буларак сәнәгатьне үстерү фонды күчерә. Понятно, что это уникальное производство. И, конечно же, те задачи, которые сегодня стоят, это только начало. Республика рәисе Лаеш индустриаль паркы һәм Иннополис икътисади зонасының үсеше буенча киңәшмәдә үткәрде. Үз вакытында дөрес карар кабул ителде ди ул. Югарыслан районында университет, технопарк урнашкан, ә монда товар җитештерәләр. Индустриаль паркның аэропорт янында урнашуы да отышлы. Лаеш районының Гөлнар Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Болтнада Татарстанда туган тел форумы үтә. Анда илнең төрле төбәкләреннән татар теле һәм әдәбияты укытучылары, милли мәдәни автономия җитәкчеләре һәм мәгариф министрлыклары вәкилләре катнаша. 400 делегат милли тәрбия һәм белем бирү, туган телне өйрәтүдәге кыенлыкларны хәл итү алымнарын эзли. Милләттәшләребез гомер иткән Россия төбәкләрендә ана телен укытуда авырлыклар бар. Аларның иң кискен торганы туган телдә белем бирүче кадрлар кытлыгы. Шулай ук дәресләрнең сәгатьләре дә җитәрлек түгел. Бүген форум делегатлары Арчага барып, милли мәгарифтәге үрнәк мисаллар белән танышты. Тулырак Фәйрүзә Мәҗидова.
Оршаның 6-нчы мәктәбенә бүген илнең 30лап төбәгеннән 200 делегат җыелды. Беренче бөтен Россия туган тел форумының 2нче көнен Тукай туган ягында Татарстанның мәдәни башкаласында уздырулары юкка түгел. Төбәкләрдән җыелган укытучыларга, мәгариф идарәләре җитәкчеләренә телебезне, милли гореф-гадәтләребезне өйрәтү алымнарын күрсәтәләр. Татар телен әдәбиятын укыту методикасын сез барыгыздан да яхшырак беләсез. Ә менә дәрестә һәм дәрестән тыш милләт баласы итеп тәрбияли ала торган ысулларны һәм гомумән бүгенге көндә халкыбызның гореф-гадәтләрендә, йолаларында, яисә милли үзаңын үстерү мәсьәләсендә әле безнең шактый гына бүгенге көндә Татарстан тарафыннан менә сезгә әйтер сүзләребез бар. Бу форумның төп максаты татар теле һәм әдәбияты укытучылары, милли мәдәни автономияләр җитәкчеләре ярдәмендә Россия төбәкләрендә яшәүче татарларның милли үзаңын үстерү, күп санлы проблемаларны бергәләп хәл итү кирәк диләр. Бүгенге көндә иң зур проблема инде менә шу тел битү. Безнең якларда бигрәк тә инде Татарстандан без ерак торганга күрәдер инде. Хәзерге көндә менә балалар татарча сөйләшмиләр. Гаиләләрдә дә бу зур проблема инде. Шуңа күрә без менә бу проблеманы ничек чишергә дип үзебезгә тәҗрибә алырга килдек. Свердловск өлкәсендә туган телне өйрәнергә теләүчеләр кимәсә, Пенза өлкәсендә киресенчә җитәрлек, ә менә мөгаллимнәргә кытлык диләр. Бездә җитми укытучылар бар. Вот яңа школа ачылды бездә. Көптән быел гына анда 2000 укытучылар. Кызлар күп. Вот без ачтык класс, а җитми юктыр укытучы. Ну, Аллах кушса, бәлки табырбыз бу көннәрдә, ачырбыз, аланнар тотыныр, ана телене укырга, ну, кирәк яхшы укытучылар. Махсус килешү нигезендә Орша педагогия көллиятендә башка төбәкләр өчен туган тел укытучыларын әзерләү мөмкинлеге бар. Мәгариф министрлыгы онлайн курслар оештыра, белемне читтән торып арттырырга була. Без һәр вакытта шушы Казанга юнәлеп, Татарстанга юнәлеп эшләбез. Чөнки дәреслекләрдә безнең Татарстанныкы укытучы бер урында гына торырга тиеш түгел. Һәр вакытта тәҗрибә уртаклашып, менә шушы форум инде ул һәр вакытта да ниндидер яңалык безгә алып килә. Форумда катнашучылар өчен бүген иҗади остаханәләр эшләде. Монда татар халкының милли йолаларын күрсәттеләр һәм мәгариф өлкәсендәге төрле проектларны, мәктәптәге үрнәк мисаллар турында сөйләделәр. Буларның барысында форумда катнашучылар үз төбәкләренә кайтып киткәч мәктәпләрендә куллана ала. Әйтик, әлеге мәктәптә технология дәресендә кызлар менә шундый калфаклар тегә. Милли бизәк төшерүчеләренә мәктәпләрдә түгәрәкләр оештырып өйрәтергә мөмкин. Безнең мәктәбебездә түгәрәк оештырылды. Токмаш басып, аны юка итеп кисәргә дә укучыларына махсус түгәрәк тә өйрәтәләр. Хәзер шушы тәҗрибәне башка төбәкләргә дә таратырга тәкъдим итәләр. Менә бу безнең якларда ылылар эшли, кызлар юк. Бик яхшы. Татарстаннан булдыралар. Укытучыларга лекцияда укыдылар. Май канаты ясау буенча остаханәләрдә булды. Әлеге форум катнашучылар өчен белем алу мәйданы. Хәзер аны ел сайын уздыру нияте бар. Арча районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Ипотеканың төп ставкасы артырылганнан соң икенче торак базарында кыйынлыклар килеп чыккан. Кайбер банклар расланган гаризаларны кире кайтара, кайберләре элекеге ставка буенча фатир алыр өчен 3 ай вакыт бирә. Тулырак Реальное время интернет газетасына укып белә аласыз. Казанның кече Акчарлак күле паркы дөнья күләмендәге зур конкурс халыкара Гуанчжоу премиясенә тәкъдим ителгән. Казан конкурста катнашучы Россиядәге бердән-бер кала әлеге хәбәрне бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә җиткерделәр. Анда халык уңайлы ял итә алсын өчен быел башкарылган эшләр турында да хисап тоттылар. Казандагы җәмәгать урыннары һәм паркларның гомуми мәйданы 20 гектарга арттырылган. 8 объект төзекләндерелә. Тик Горький исемендәге ял паркы каршындагы мәйданда һәм Сюров урамындагы бульварда төзелеш эшләре киләсе елга калган. Моның сәбәбен Илдар Сафиуллин ачыклады. Калган эшкә кар яу дип әйтсәләр дә, кайбер гамәлләрне калдырып та торырга туры килә, аның сыйфатына хилафлык китермәү өчен. Менә хәзерге вакытта без Сиров урамындагы бульварда, аның бер ягында Ярдәм мәчете, ә икенче якта Восход урамы. Билгеле булганча, бу урын инде ул гомерлек сазлык, шуңа күрә монда эшләүнең дә үзенчәлекләре бар. Менә игътибар итсәк, монда бар тик җәяүләр генә йөриячәк. Шуңа да карамастан, анда калын катламда таш җәйгәннәр һәм иң мөһиме, менә шундый тимер арматурлар белән ныгытканнар. Шушы җирлек уйнап, таш катламы ярылып бетмәсен өчен. 3 гектар ярым мәйданны биләгән бульвар халык тәкъдимен исәпкә алып төзеләчәк. Бу тирәдәге йортларда яшәүчеләр аның проект өчен тавыш биргән. Без шундый сагынып китәбез, менә тизрәк кайчан төзелеп бетер икән дип. Бульвар кирәк инде ул, бульварның эшлән. Бу ел бетәме, бетмәме, шу күп икән әле. Хәзер булгач, конечно, монда ерак түгел.
Мында инженер шелтерләре әзер яңгыр кыйларында ясап куйганнар. Ял итү урыны киләсе елга кулланылышка тапшырачак диләр башкарма комитетта. Грунты непригодны. Ондагы урын төзелеш өчен бик катлаулы, сазлык, баткаклык, ансат кына ясап куеп булмый. Бу объект халыкка узак хезмәт итсен өчен шактый гына ныгыту эшләре алып барырга туры килә. Шуңа төзелештә озакка сузыла. Иң мөһим эшләр башкарылды инде. Горький паркына кирү юлында да эш кайный. 1 гектардан артык җирдә яңа брусчатка җәйгәннәр, 6 меңнән артык куак утыртканнар. Хәзер бу yerдә заманча утыргычлар урнаштыралар. Язга скамеялар өстенә кояштан ышыклый торган җайланмалар куячаклар. Җир асты кичүен яңарту эшләре ахырына якынлашып килә. Гомумән быел Казанда ял итә торган җәмәгать урыннарының гомуми мәйданы 20 гектарга арттырылып 551 гектарга җиткерелгән. 8 яңа объектны сафка бастырганнар. Шуларның 6-сы ил күләмендәге шәһәрдә уңайлы мөхит булдыру проекты буенча тормышка ашырылган. Бишбалта бистәсендә балыкчы бакчасы булдырылды. Светлая долина торак комплексында яр буен төзекләндерделәр. Казан үзәгендә Юнусов мәйданы яңартыла. Һәм Кремль дамбасының ике ягында да велосипедта йөрү юллары барлыкка килде. Каждый парк, каждое общественное пространство имеет свою концепцию. Без җәмәгать урыннарын, ял итү паркларын тәртипкә китереп кенә калмыйча, анда заманча шартларда булдырабыз. Объектларның һәрберсе үзенчәлекле, халык белән очрашып фикер алышабыз һәм төзекләндерү эшләре вакытында аларның теләк тәкъдимнәрен дә исәпкә алабыз. Казанның Яңа Савин районындагы кече Акчарлы күле паркы халыкара Гуанчжоу премиясендә катнаша. Ул социаль инфраструктурасы яхшы үсеш алган шәһәрләр арасында үткәрелә. 54 илдән 274 проект тәкъдим ителгән. Казанныкы Россиядән бердән-бере. Хәзерге вакытта тамашачы мәхәббәте номинациясендә онлайн тавыш бирү бара. Ул 30 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Илдә шул исәптән Татарстанда көзге чакырылыш дәвам итә. Бүген 150 егетне Көньяк хәрби округына озаттылар. Алар диңгездә һәм коры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Көзге чакырылыш вакытында республикадан 3000гә якын егет алынырга тиеш. Аларның 1200-ен төрле частьләргә җибәргәннәр инде. Кайбер егетләр повестка килгәнне көтеп тормыйча үзләре хезмәт итәргә теләүләрен белдергән. Аларның нәрсә әйтәре? Ватан алдындагы хәрби бурычларын үтәргә китүчеләр белән Чулпан Касыймов аралашты. Үз теләгем белән китәргә булдым. Горур атлап баручы Динар Фәттахов Кара диңгез флотында хезмәт итәчәк. Ул кичкенәдән әлеге хәрби частькә эләгергә теләгән. Сәламәтлеге яхшы булсын өчен спорт белән шөгыльләнгән. Хәзер аңа 22 яшь. Башта хәрби хезмәткә укуын тәмамлаганнан соң гына китәргә планлаштырса да, кире уйлый, соңгы курста академик ял алырга булган. 5-нче курста Нижекамский химико-технологический институтта укыйм. 2 абыйда мобилизованныйлар. Үзем ватанны саклар өчен дип ризат иттем бу елны. Айнур Гыйззәтуллинга 26 яшь, аш-су устасы һөнәрен үзләштереп, кафе-рестораннарда эшләгән. Хәзер хәрби бурычын үтәргә дип комиссариатка үзе килгән. Кырымда коры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Һәр егет инде шул әйбер юлын, армия юлына үтәргә тиеш инде. Шуңа күрә мин үземә барыр өчен гариза яздым. Военкоматка үзем барып. Егетләрне олы юлга хәрбиләр дә, дин әһелләрдә киңәшләрен һәм хәйр-фатиха биреп озата. Военная служба — это хорошая школа жизни. Хәрби хезмәт ул тормышның иң яхшы мәктәбе. Акыл, холык һәм батырлык кебек сыйфат бик күп сынаулар аша шунда формулаша. Татарстан җитәкчеләре һәм комиссариат егетләрнең намуслы, тугры хезмәт итүенә ышана. Якыннарыгыз сезнең белән горурлана алачак. Көзге чакырылыш башланганнан бирле Татарстаннан 1200 егет хәрби хезмәткә алынган. Бүген тагын 150 кеше Көньяк хәрби округка җибәрелә. Егетләр иртәгә юлга кузгала. Хәрби частьләргә хәтле 2 көн барачаклар. Көзге чакырылыш декабрь ахырына кадәр дәвам итә. Республикадан армиягә барлыгы 3000гә якын егет чакырыла. Чулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Тапшырыбызны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген сүзебез татар һәм башка төрки халыкларның күркәм йоласы Сабыйга исем кушу турында булачак. Аны үтәү өчен өйгә имам чакырыла, соңгы вакытта мәчеткә барып та исем куштыралар. Тәртибе турында Улия Сабирова сөйләр.
Гаилә кырып бала тугач мәчеткә килүнең тагын бер күркәм сәбәбе сабыйга исем куштыру. Менә шундый мизгелләрнең берсе баланың әти-әнисе, әби-бабалары бергә җыелган, йоланы имам башкара, гаилә кызларына Әминә дигән исем сайлаган. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Очень красивое имя подошло. Бик матур исем, кызыбызга килешә, туганнарга да ошады. Мөхәммәд пәйгамбәрнең әнисенең дә исеме бу. Маму пророка Мухаммеда, по-моему, звали так. Сабыйга исемне ирләр генә кушам, кайберәүләр бу йоланы идә дә үткәрә. Балага исемне ничек тизрәк бирсәң, шулай яхшырак, югыйсә ул елак яисә авыру булырга мөмкин дигән ышану бар. Менә инде әтияни Хәзрәт имам янына килгәч, исем кушу мәсьәләсендә алар бергәләп шул китаптан карап исемне сайлап куша алалар. Исемнең мәгънәсен белү мәслихәт ул кешенең язмышы дигән сүз. Быел республиканың диния нәзарәте рөхсәт ителгән татар-мөселман исемнәре тупланган китап әзерләде. Әтияниләре үзләре яисә имам тәкъдим иткәнне сайлый ала. Бу китапның урыны төрдә булырга тиешле, һәрвакыт кул астында булырга тиешле дип эшләнде. Китапта булган исемнәр, Аллаһыбызның рәхмәте илә, шуларны кушып була, курыкмыйча. Моны казыйларыбыз утырып барлап, тикшереп, мәгънәләрен карап, яны һәрбер исемне карап уздылар. Шулай итеп бу китапка тәкъдим ителде. Элегелектән исем сайлау күп сәбәпләргә бәйле була. Мәсәлән, ярлы гаиләләрдә балага байлык һәм иминлек мәгънәсендәге исем кушканнар. Әгәр сабый зәгыйф күренсә, кешелекне аңлатучы исемгә өстенлек биргәннәр. Нинди исем кушабыз, шундый әйбәре бу кешеңә аннары тормышта тартылачак. Пәйгамбәребезнең аңлатуы бар, үз балаларыңа матур әйбәт исемнәре кушыгыз, кыямәт көнендә кушкан исемнәре буенча чакыралар. Кушарга рөхсәт ителмәгән исемнәр дә бар. Әйтик, аларга Аллаһы Тәгаләнең 99 исеме керә, ләкин аларга Габд дип истәлгән очракта ярый. Мисаллар Габдрахман, Габдрахим, Дин һәм Җан кушымчалы исемнәр дә киңәш ителә. Бу Сабирҗан, Исламетдин кебекләр. Кыз балага һәр вакытта да пәйгамбәрнең хатыннары һәм кызлары исемнәрен бирүгә рөхсәт була. Хәзрәт аңлата, төшендерә, мәсәлән, бу сез сайлаган исем динебезгә туры килми бит. Аннары бит инде аның мәшәкатьләрне башланырга мөмкин. Бала чирли ди без исемнәрен алыштырырга тотыналар. Эшкәртергә йөртә башлыйлар. Менә бу вакытта инде имам кешенең әгәр дә исем хилаф икән, туры килми икән, баш тартырга да хукукы бар. Бала аягы белән кыйбла ягына каратып мендәргә яисә караватка яткырыла. Исем кушучы аның баш очына басып азан әйтә. Шулай шайтан куркып бала яныннан кача икән. Имам сабыйның уң як колагына аның һәм әтисенең исемен пышылдый. Аннан соң кәмәт төшерелә. Сул колагына да исемен кабатлаганнан соң бала иленә, милләт һәм диненә файдалы кеше булуы өчен дуга кылына. Кыйбла тарафына аяклар белән яту ярамый булып тора. Ярамый булып тора. Исключение безнең тормышыбызда ике генә хәл. Беренчедән кеше бу дөньяга килгәч, исем кушканда нине яткырабыз. Икенчесе кеше бу дөньяны калдыргач, теге дөньяга киткәч. Сабый туу хөрмәтенә Аллаһ ризалыгы өчен гакыйка корбаны чалу гадәте дә бар. Кыз бала булса бер сарык, малай туса икене чалалар. Гадәттә бәби чәен үткәреп туганнарны сыйлыйлар. Әгәр дә кемнеңдер мөмкинлеге бар икән, ул инде бу гамәлне эшләсә саваплы була иншалла. Кемнеңдер гаиләдә мәсәлән шушы сарыкны алып чалырга мөмкинлекләре юк икән, алар аны шушы вакытта 7нче көнендә түгел, инде алда да калдыра алалар. Әгәр дә инде бөтенләй аларның мөмкинлекләре гомумән инде киләчәктә дә булмый икән, шушы бала үскәндә дә аларның шушы сарыкны чалырга мөмкинлекләре юк икән, чалмасалар да бернинди генә аксы юк. Исем кушканнан соң баланың әти-әнисенә бу турыда таныклык бирелә. Сабыйны тәрбияләү генә түгел, аңа исем кушуда зур җаваплылык, белем таләп итә. Барлык нечкәлекләрне аңлау шарт. Беренче чиратта бәхет китерерлек тирән мәгънәле исем сайлау мөһим. Чөнки нәкъ исем кешенең гомерлек юлдашы. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Дүшәмбе хәбәрләре шундый булды. Һава торышы турындагы мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Кисель Лео Kids – общеукрепляющий для детей. Поможет иммунитету. Фрукты, овощи и травы в составе укрепляют организм малыша. Кисель Лео Kids – общеукрепляющий.
Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Азнакай, Бөгелмә һәм Алабуга. Камал театры гастрольләр белән сезгә килә. 2023 елның 14, 17 һәм 18 ноябрендә Илгиз Зәйниевның «Өйләнәм тат» усал комедиясе уйналачак. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. Жар, кашель. Что это, грипп, ковид или ОРЗ? Найти ответ помогут в гемотест. Общий анализ крови и маркер воспаления за 490 рублей. Диагностика инфекции со скидкой 20%. Пришла Гайша по Крайханове посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Ноябрьдин 14-нен 19-на тиклем Казанда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры гастрольдәре һеҙҙе һәр кис Камал театрында көтәбез. Баш драм театр репертуарындагы иң яхшы спектакльләргә рәхим итегез. Билеттар Камал театры кассаһында һәм сайтында. Только до 3 декабря в Казанском цирке новая впечатляющая программа Багдасаровы про цирк. Халык җәүһәрләрен, классик әсәрләрне тамашачы күңеленә җиткерә белүче Илшат Валиев тәкъдим итә. Новая музыка симфоник оркестры белән концерт. 24 ноябрь Пирамида. Концерт Доброделы изге эшләр хәйрия фонды ярдәме белән оештырыла. Рәхим итегез. Яшь чикләү 6+, 2023 ел. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы үзгәрмәячәк диярлек. Яңгырлы һәм болытлы була. Тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Аверс банкы шәхси затлары һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Ноябрьнең салкын көннәрендә рух ныклыгын һәм күңел күтәренкелеген саклап калырга сезгә Санчи ярдәм итәчәк. Санчи файдалы матдәләргә бай. Бу үз чиратында энергия бирә, йокыны нормальләштерә, баш авыртуы һәм хроник арганлыкны бетерә. Санчиның юкка гына Кытай медицинасы хәзинәсе дип атамыйлар. 20 ноябрьдә генә Фармлет даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Белешмәләр өчен телефон 8927 236 71 75, сайт sanchi.rf. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Арча байлар сабасы һәм Кукмарада болытлы, урыны белән аязда, яңгыр фаразлана. Көндез температура 4-5, төнлә 2 градус жылы. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта да алмашынучан болытлы була. Урыны белән явым-төшем көтелә. Көндез 5-6 градус, төнлә 2 градус жылы булачак. Аксубай, Мамадыш һәм Чистайда болытлы. Явым-төшем көндез +5-6, төнлә +2 градус. Шаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы булачак. Көндез 6 градус, төнлә 2 градус жылы. Яңгыр явачак. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда да шундый ук күренеш. Болытлы һәм яңгырлы һава торышы көтелә. Көндез +5-6 градус, төнлә +2. Республиканың туристик шәһәрләрендә башка районнарда кебек үк болытлы температура нормадан югарырак. Зиядә яңгыр явачак. Көндез 6 градус, төнлә 2 градус жылы. Болгарда да яңгыр көтелә. Көндез 5 градус, төнлә 1 градус. Алабугада болытлы, урыны белән яңгыр фаразлыйлар. Көндез +6 градус, төнлә +2. Вамин, күңел җылысы белән күп еллык тәҗрибәгә таянып, сифатлы, тәмле сыр һәм май җитештерә. Вакыт белән сыналган рецепт буенча заманча җиһазларда яхшы сөттән әзерләнгән ризыклар һәрбер йортка. Вамин, табигый, тәмле һәм файдалы.
Татарстан башкаласында аязучан болытлы һава көтелә, урыны белән яңгыр явачак. Киләсе тәүлектә якынча 5 градус булачак, төнлә якынча 2 градус җылы. Атмосфера басымы нормадан диярлек, Төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Җил көньяктан секундына якынча 4 метр тизлектә, дымлылык 84%. Җирнең магнит кырытыныш Беренчел мәгълүматлар буенча республикада һава торышына әлегә көнбатыш циклон тәэсир итә, атна ахырына салкынайта. Әлегә менә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде, мин сезнең белән саубуллашам.